Татарстан Республикасының халық язучысы, әдәбият галиме Мөхәммәд Соңгат улы Мәһдиев 1929 елның 1 декабрендә хәзерге Арча районы Гөберчәк авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе Соңгатулла Бәдретдин улы репрессияләр корбаны. Ул 1937 елның 19 декабрендә кулга алынып, 1938 елның 5 январендә Казанның Череккүл төрмәсендә атып үтерелә. Мәһдиевләр халык дошманы гаиләсе булып кимсетелеп яшиләр. Мөхәммәд Мәһдиев 1947 елда Арча педагогия училищесын тәмамлаганнан соң авыл мәктәпләрендә балаларга белем бирә. Арча районы Казанбаш мәктәбендә эшләгән чорда язучы Гомәр Башировның кызы Лилия ханым белән гаилә кора. Кызлары Гәүһәр, Казанга килгәч, уллары Искәндәр туа. 1959 елда читтән торып Казан педагогия институтының тарих бүлеген тәмамлый. 1960 елда Казанга күченеп, Казан университетының татар әдәбияты кафедрасы каршындагы аспирантурага укырга керә. 1964 елда кандидатлык диссертациясын яклый. 91 елга кадәр хезмәт биографиясе Казан дәүләт университеты белән бәйле. Ул башта ассистент, өлкән укытучы, 1968 елдан кафедра доценты булып эшли. Мөхәммәд Мәһдиев әдәби иҗат эшчәнлеген, әдәбият тарихын өйрәнүче һәм тәнкыйтьче булып башлаган әдип. Аның фәнни эзләнүләренең төп юнәлеше 1920 еллар башындагы иҗтимагый мәдәни мөхит. 1960 елларда Мөхәммәд Мәһдиев матбугатта бик актив чыгыш ясый. Татар халкының иҗтимагый фикер үсеше, аның рухи мирасына караган әдәбият һәм тәнкыйть, халык авыз иҗаты мәсьәләләрен тирәннән өйрәнеп, җитди мәкаләләр бастыра. Әдәбият өлкәсендәге күренекле вәкилләр Абдрахман Сәгъди, Гали Рәхим, Галимҗан Нигъмәти, Фатих Сәйфи Казанлы, Галия һәм Буби мәдрәсәләре, татар мәгърифәтчеләре Бертуган Губайдулла һәм Габдулла Бубилар, Ризаэддин Фәхретдин, Зия Камали, Галимҗан Баруди, Фатих Карими турында архив материалларына нигезләнеп язылган җыентыклары укучыларда аеруча кызыксыну тудыра. Татар укучысына ул Солтан Рахманкулый исемен кайтара. Хикәяләрен җыеп 1979 елда Мәлихә вакыйгы җыентыгын басмага әзерли. Шулай ук Фәхрелислам Агиев, Фатих Амирхан, Мәҗит Гафури, Абдулла Тукай иҗатларын өйрәнә. Язучы прозаик буларак Мәһдиев исеме матбугатта бераз соңрак 60 еллар ахырында күренә башлый. Казан утлары журналының 1968 ел 5 санында басылып чыккан «Без 41 ел балалары» әсәре белән үк үзенчәлекле иҗат стиле булган язучы итеп таныта үзен. Аның сәбәбе дә бар. Мин беренче повестьны чыккач, һич тә көтмәгәндә 41 ел балалары. Балалар арасында хәбәр таралды. Моңа инде дәүләт иш язып бирә алмады. Ул ничек язсын инде Арча китүсен сугыш вакытында диләр бит. Шуңа күрә без инде аерым бергә тырыштык, бер-беребезне мактамаска тырыштык. Бер гаилә кешеләр улас бер-берен мактау өчен. Язучының һәр китабы укучылар тарафыннан көтеп алына. Фронтовиклар 1973 ел, Каз канатлары 75 ел, Кеше китә, җыры кала 79 ел, Ут чәчәге 80 ел, Мәңгелек яз 82 ел, Торналар төшкән җирдә 83 ел, Бәхилләшү 1990 ел, повесть романнарына лиризм, җыр теллелек, нечкә юмор, ирония, киная, ачы сатирик штрихлар, үзенчәлекле тел бизәкләү чаралары хас. Тәнкыйтьчеләр Мәһдиевне туган як җырчысы дип атады. Язучы авыл, аның кешеләре турында аеруча җылы итеп, яратып яза. Халкыбызның гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен, көнкүреш детальләрен матур сурәтли. Мәңгелек кыйммәтләрне югалта баруыбызга борчылып чаң суга. Гомеренең соңгы елларында Мөхәммәд ага Ачы тәҗрибә исемле мемуарлар язды. Ни кызганыч, беренче китабын гына чыгарып өлгерде. Әсәрләре күп тапкырлар бастырылды, күбесе рус теленә тәрҗемә ителде. 1990 елда Мөхәммәд Мәһдиевкә Бәхилләшү романы һәм Торналар төшкән җирдә повесте өчен Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе бирелде. 1993 елда Татарстанның халык язучысы дигән мәртәбәле исемгә лаек булды. Мөхәммәд Мәһдиев 1995 елның 14 июнендә Казанда вафат булды. Туган авылы Гөберчәктә җирләнде. Мөхәммәд Мәһдиевнең иҗади мирасының бер өлеше
шәхси әйберләре аның туган авылы музеенда саклана. Музей 2000 елдан бирле эшләп килә. Музей җитәкчесе Халидә Габидуллина тарафыннан Мөхәммәд Мәһдиев энциклопедиясе интернет вариантта төзелде һәм аны Казан арты тарихи этнография музее сайтында укып белергә була. Арча район мәгариф идарәсе Галиәскәр Камал исемендәге Секретән төп белем бирү мәктәбе белән берлектә ел сайын район ара Мәһдиев укулары үткәрә. 2005 елда Арчаның Үзәк паркында язучылар аллеясында Мөхәммәд Мәһдиевнең бюсты куелды. Мөхәммәд Мәһдиевнең тормыш һәм иҗатына багышланган Мөхәммәд Мәһдиев йолдызлыгы дигән роман-эссе Тәлгать Галиуллин тарафыннан язылып, 2012 елда басылып чыкты. 2021 елда Татар кино оешмасы тарафыннан язучының «Без 41 ел балалары» әсәре буенча кинофильм төшерелде.